Rusiya халкы үз җитәкчеләренең ялганына ияреп, Rusiya сугышларны башламый, Rusiya сугышларны төгәлли генә дип кабатларга ярата. Бу чеп-чи ялган. Ни өченме? Хәзер аңлатабыз. Rusiya әле Украина сугышына кадәр үк тарихын агартып, үзенә кирәккәнчә күрсәтү өчен төрле ысулларны кулланып килде. Шуларның берсе Rusiya үз тарихында бер кемгә дә һөҗүм итмәде дигән сүзләр. Чын барлык нинди соң? Урыс дәүләтенең мәйданы 2,8 миллион дүрткел чакрым булганы билгеле. Явыз Иван патшалыгы ахырына ул инде 2 тапкырга диярлек арта. 5,4 миллион дүрткел чакрым була. 18-нче гасыр башына Петр I идарәсе вакытында Русия империясе мәйданы 15,2 миллион дүрткел чакрымга җитә. 20-нче гасыр башына империя зурлыгы 22,8 миллион дүрткел чакрым була. Бу дөньядагы коры җирнең 6дан 1 өлеше. Урыс дәүләтенең киңәюе үзеннән үзе бармый. Бу күп санлы сугыш һәм тирә-яктагы ил халыкларны басып алу нәтиҗәсе. Моны да Русия хакимияте үзенчә атый. Алар Русиягә үз теләге белән кушылды дип килә. Чынлыкта исә аерым халыкларның Русиягә үз иреге белән Мәскәүгә баш иеп килү очраклары бик сирәк күренеш. Русия үз тарихында нинди сугышлар башлаган, кемнәргә һөҗүм иткән, кемне яулаган? Тарихка күз салыйк. Урыс патшалыгын киңәйтү 1552 елда Казан ханлыгын басып алудан башлана. Казандагы барлык иратлар үтерелә. Татарларга озак гасырлар дәвамында Казанда яшәү рөхсәт ителми. Сулыклар, олы юллар янында урнашу тыела. Казан ханлыгыннан соң Әстерхан, Сибир ханлыклары, Нугай урдасы басып алына. Урыс дәүләте татар ханлыклары җире хисабына киңәя. Идел һәм Урал халыклары өчен бу дәүләтчелекне югалту, тормыш рәвешен җимерү, илдән куылу, күпләп үтерү һәм көчләп чукындыруга әйләнә. Кырымны да үзенә кушу максатында Русия патшалыгы андагы ханлык һәм аның беректәше булган Госманлы мәмләкәте белән берничә сугыш алып бара. 1783 елда бу Кырымны яулап алу һәм аны Русиягә Таврия губернасы итеп кушу белән тәмамлана. 18-19 гасырларда да Русия империясе Төньяк Кавказ, Урта Азиягә һөҗүм итеп, аларның да күп кенә җирләрен үзенә тартып ала. 1939 елның 17 сентябрендә Совет Берлеге Германия ягында сугышып, Польшаның көнчыгыш өлешен яулап алу кампаниясын башлый. Бу җирләрне соңрак үзенә куша. Шул ук 1939 елда Совет Берлеге Финляндиягә каршы сугыш башлый һәм анда татарларны да бер-беренә каршы сугышырга мәҗбүр итә. Германия белән яшерен килешү төзеп, Литва, Латвия һәм Эстонияны басып ала һәм империягә куша. Икенче дөнья сугышында нациялардан азат ителгән илләрдә үз гаскәрләрен урнаштыра. Аларның азатлыгын чикли, халык күтәрелешен бастыра. Балтык буе илләре, Польша, Чехословакия, Маҗарстан моны оккупация дип атай. Бу тенденция 21 гасырда да дәвам итә. Русия Совет Берлеге территориясын югалту белән килешмичә, Грузия һәм Украинага һөҗүм итә. Булар Русиянең гасырлар дәвамында алып барган экспансионист сәясәтен чагылдыручы иң зур мисаллар. Русия тарихы ул туктаусыз барган яулап алулар, һөҗүмнәр тарихы. Фактлар шуны раслый. Менә шундый хәлләр.